Исәнмесез эфирда пәнже шәмбі күні яңалыклары студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Бола белән бәйле тагын бір гадәттән тыш хәл социаль шелтәрләрдә иратның малайга кул күтәрүе видео язмасы таралды. Безнең геройлар зверь кушаматлы хәрби хезмәткәр нинди медальләргә лаек булган? Тута һәм карга аргыда социаль шелтәрләрдә иратның баланы кыйнавы сурәтләнгән видео таралды. Беренчел мәгълүматлар буенча бу хәл Чаллыда 32-нче комплекста була. Инцидентка бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец аңлатма бирде. Тулырак алдагы материалда. Роликта иратның кар өстендә йөз түбән яткан малайны тотып торуы күренә. Бала торырга тырыша, ләкин ират аны яңадан карга ыргыта. Бу 2 минут дәвам итә. Видеоның уртасында бала белән хатын-кыз пәйда була, ул аларны тынычландырырга, аерырга тырыша. В ходе мониторинга социальных сетей была выявлена видеозапись, на которой мужчина грубо обращается с ребенком. В настоящее время в управлении МВД России по городу Набережные Челны по данному факту проводится проверка, по результатам которой будет принято процессуальное решение. Бу хәлне Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил дә игътибарсыз калдырмады. Ирина Волынец сүзләренчә, кадрларда балага карата кырыс һәм шундый мөнәсәбәт таң калдыра. Омбудсмен билгеләп үткәнчә, бу кеше кем булуына карамастан җаваплылыкка тартылырга тиеш. Как уполномоченный по правам ребенка, я держу эту ситуацию на контроле и, пользуясь случаем, напоминаю всем нам, взрослым, что необходимо максимально заботиться о детях, их беречь, быть с ними добрыми, чуткими, чтобы дети были счастливы, чтобы они понимали, что взрослые – это те люди, которые всегда окажут поддержку. Если ребенок не прав, если ребенок не слушается, есть другие методы его воспитания, но физическое насилие недопустимо, особенно когда это происходит в отношении совсем маленького ребенка. Әлегә баланың хәле турында мәгълүмат юк, диде Ирина Волынец. Ул барлык инстанцияләргә сорау җибәргән һәм әлеге хәлне шәхсән үзе контрольдә тотачак. Лилия Гатина, яңалыклар. 22-нче колокольчик балалар бакчасы мөдире баланы кыйнау белән бәйле инциденттан соң эшеннән азат ителде. Исегезгә төшерәбез, гадәттән тыш хәл узган елның октябрендә ук булды. Мәктәпкәчә учреждениедә эшкуар тарафыннан түләүле дәресләр үткәрелгән. Бу хәлдән соң аренда килешүе өзелгән. Хәзерге вакытта тикшерү комитеты бәлигъ булмаганны тәрбияләү буенча бурычларны үтәмәү һәм ваемсызлык маддәләре буенча җинаять эше кузгаткан. Вазгыятны шәһәр мэры да шәрехләде. Ноэль Мәгъдиев сүзләренчә, бу башка сыймаслык хәл. Мөдир эшеннән алынды, хәзерге вакытта мәктәпкәчә һәм мәгариф учреждениеләрендә масса күләм тикшерү уздырыла. Исегезгә төшерәбез, бинаны башкарма комитет рөхсәтеннән башка муниципаль учреждениелар закон буенча арендага бирә алмый. Сак булыгыз бозлавык. Әлеге проблема белән безнең редакцияга Яңа шәһәрнең 50-12 һәм 50-13 йортларында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, җәяүлеләр юллары чистартылмый, йөрү мөмкин түгел. Бөтен җирдә кар белән капланган боз. Хезмәттәшем анда яшәүчеләр белән аралашты. Скользко вообще невозможно было ходить. Вот здесь ходили. Вот. Рафак Муталипов соңгы көннәрдә хәрәкәт итү маршрутын күрсәтә. Монда җәяүлеләр сукмаклары бар, әмма алар үтә алмаслык иртәгә әйләнде, ди ират. 50-12 йортында ул инде 40 ел яши, әмма мондый бозлавыкны Чаллылы хәтерләми. Хәзер машина юлыннан йөрергә туры килә. Шулай куркынычсызрак, ди ул. Если машина идет, мы в сторону уходим, вот так, только и обратно туда. Вот так ходили. Невозможно было. Вот этой дороги, вот у меня 12 дом, там тоже. Янәшәдә балалар бакчасы урнашкан һәм ата-аналар көн саен сабыйларны тайгак тротуардан яисә машина юлы буйлап алып баралар, ди халык. Скользко ходить, очень скользко. Работаю в аптеке, и очень много людей, которые обращаются к нам, что они упали, что у них растяжение, переломы. Идарәче компанияда проблема турында хәбәрдар булуларын, ләкин урам себерүчеләр җитми дип аңлаттылар. Работают 3 дворника. В связи с несхваткой кадров постоянно привлекается техника. В декабре вся дорога и пешеходные дорожки были очищены до асфальта. Техника работала 4 дня. Последний день 28 декабря техника отработала на последних подъездах. В январе техника работала 2 дня. Безне чистартып бетергәнче җәяүлеләр юлларын ком һәм туз белән эшкәртәләр. Техникага 17 гыйнварга заказ бирелгән. Ул вакытта ишек алдын асфальтка кадәр чистартырга планлаштыралар, дип билгеләделәр идарәче компанияда. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар.
Біздің геройлар деген традиционный рубрикада біз сізні СВОда қатнашушылар білен таныштырабыз. Бүгін Зверь қошаматлы харби қызметкер білен таныштырасыбыз келе. Харби харакетлер зонасына ол 2022 елда кете, ир үлішче мобилизация барышында шақырыла. Қазір ол Россия мәнфағатларын yoqlауын һәм яңа төбәкләрдәге тыныш халықны саклауын дәвам ите. 2024 елда оларның гаиләсендә шатлыклы вакыйга була. Кызлары якта дөньяга килә. Собыйга Ева дип исем кушалар, парның инде Матвей исемле уллары бар. Зверь кушаматлы хәрби хезмәткәр ялда булган вакытта безнең төшерү төркеме Илис акчасының гаиләсендә кунакта булды. Махсус хәрби операция башланганчы чоллы тракторист-машинист булып эшләгән хәзер ул Россиянең яңа төбәкләрендәге тыныч халыкны саклый. Алгы сызыкта инде 2 елдан артык шушы вакыт эчендә хәрби батырлыклары өчен һәм үлүчеләрне коткарган өчен медальләр белән бүләкләнгән. Ул медаль тяжело яраланган егетләрне үз аяклары үз ниләр белән чыга алмагач өчен булышкан өчен. Хәрби хезмәткәрнең хатыны Надежда белдергәнчә, ул ирен герой икәнен һәр вакыт белгән. Ирнең сугышчан иптәшләрен коткаруын белгәч исә, моңа ул тагын бер кат инана. Ил сакчысы алгы сызыкта һәм аның белән сөйләшү мөмкинлеге бик сирәк була. Мин ирем белән бик нык горурланам, мин аны яратам. Менә безгә бала алып кайттым, кыз алып кайттык быел. Бәхетле шаклар безнең. Тизрәк сугыш бетсен иде, еллар тыныч, имин булсын. Бүтән сугыштагы малайлар исән-сау кайтсыннар якыннары янына. Хәрби хезмәткәрнең гаиләләренә һәр бәйрәмгә мэр исеменнән азык-төлек җыелмалары тапшырыла. Сугышчыларга шулай ук шефлык ярдәме һәм кыр кухнясы эше өчен гуманитар ярдәм җибәрелә. Лилия Гатснель, Миргайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Ярчалыда Беларус аяк киеме һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Ашыгыгыз күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. НТВ+, каналы, от которых не оторваться. ТВ-приставка и годовая подписка по специальной цене. Я согласна.